Кызыл борыч. Ачык капкадан башта мәче ошып чыкты. Ярты урамны ошып яртысын тәпиләп дигәндәй ул күздән югалгач, капка уемында чамасыз усаллыгы авылы теле өчен кызыл бурыч кушаматы алган Сәгыйлә күренде. Каш астыннан зәһәр елтыраган күзләре яхшылык вәгъдә итми иде аның. Югары өч рушаннан кәрт ачтырды Сәгыйлә. Әллә дигә бер кызык өченме, үзен-үзе юату өченме кәрт ачтыра иде ул. Сәгыйләнең авыр холкын белгән багучылары да барлык хөрлектән башканы юрамыйлар иде. Бу юлы Рушанның кәефе булмаганмы, Сәгыйләдән ачу аласы иткәнме? Хәсәннең янында бер хатын-кыз шәйләнә, ахрысы тиз арада иреңнән колак кагарсың дип әйтергә җөрьәт иткән бит. Көннең-көн буена аш эше эш булмады Сәгыйләнең. «Кәбәхәт!» дип сүкте ул Хәсәнен эштән. Әне син шулаймы? Шит хатыннар беләнме? Ас тукмаганмын икән мин сине, паразит. Бая капкадан чыгып очкан мәче дә Сәгыйлә эчендә кайнаган ачу утының бер чаткысы иде. Бал сипкәннәр диярсең Хәлимәләр тыкрыгына, дип шәпшиде ул. Южәли гел эзләп алу кирәк моңа, Шул тыкрыкка кадәр туры кайта Хәсән. Аннан булай, бер адым атламый, киртә буена өелгән бүрәнәләр өстенә утыра да кесәсеннән тәмәке чүбенә уралган кәнфит прәник чыгарып, Хәлимәнең атасыз үсә торган 4 малаен сыйлый. Тегеләре дә үз иттеләр Хәсәнне. Эштән кайтканын көтеп алып, кайсы кулына, кайсы аягына сарыла. Шулар белән әвәрәләнеп, төн җиткәнен сизми дә Хәсән. Урамның теге башыннан көтү узган кадәр тузан күтәреп, олы үзбәк галушы сөйрәп төшеп килүче Сәгыйләнең зәңгәрле яшелле тавышы гына аны айнытып җибәрә. Әле генә дөбер шатыр китереп уйнап яткан малайлар пешир упкандай юкка чыгалар. Хатынының холкын белгән Хәсән, бәләдән баш аяк дигәндәй, тан кузгалып, атлар атламас үз йортына таба китә. Өйгә тартмый башлады Хәсәнне соңгы араларда. 60-ны узгач хатыннан, йорттан бизәрмен дип кем уйлаган? Сәгыйләсе авылда бер явызга әйләнде. Кыз чагында ягымлы иде, күз карашы белән күңелен эретә иде Хәсәннең. Торган саен усаллана барды. Әйбер дип, акча дип кытырды Хәсәннең эшләп тапканын тиененә кадәр үзе барып ала торган булды контордан. Ир атлар арасында да күп сүз ишетте Хәсән хатын аркасында. Оят иде аңа, валлаһи. Заманында авылга бер затлы егет чуплана иде бит. Кызларның күбесе аның белән бер урам әйләнү өчен әллә ни бирергә әзер иделәр. Ул Сәгыйләне яратты. Күрде дә капланды диләр инде андыйлар турында. Айдан артык озатып йөрдеме юкмы, өйләнеп тә куйды. Бик рәхәт яшәде Хәсән туйдан соң. Бу дөньяга һәр вакыт шушылай матур, хатыны шибәр, акыллы, үзе мәңге яшь булыр күк тоелган иде. Баксаң, ничә ел гомер узган да киткән. Сәгыйлә әле дә матур анысы. Үзен-үзе бик саклады. Акылга килсә, бер җыюдан бушамады. Башкалардан узыйм, миндә булган кешедә булмасын дип, ниләр генә ташымады ул өенә. Хрусталь вазылар, чәшке чәнәяк, келәм паласлар, өйне шыплап мебель белән тутырды. Шушы прамтовар кибетенә охшаш өен Сәгыйлә очмах дип каты иде. Башкача яшәүне ул күз алдына китермәде. Хәсәннең исә аерым бер үз дөньясы булды. Аңа гомере буе хыял тынлык бирмәде. Төннәрендә гел бер төшне күрә иде ул. Кечкенә генә малай «Әти!» дип кычкырып, кулларын сузып Хәсәнгә таба йөгерә. Аның да улына таба йөгерәсе, күтәреп кочагына аласы килә. Ләкин җиргә береккәндәй аякларын атлый алмый. Шундый үкенечле авыр хис белән шыбыр тиргә батып уянып китә иде Хәсән. Гомер уза торды. Хатынында булган вакшыллык, әйбер шире бер заман узар, ул да бала турында уйлана башлар дип көтте Хәсән. Ул көн килмәде.
Хатыны берничә кат көмәнен алдыртты, бала турында ишетергә теләмәде. Хәзер хәер чыгарттырам дименә. Кем алардан рәхәт күргән? Үзем өчен яшим мин, дип кырт кисте. Сәгыйлә хәтта Хәсәннең салгалый башлавын, үзеннән бөтенләй үк читләшүен дә сизергә теләмәде. Нидер аныңча булмаса, кулдан ни эләксә шуның белән Хәсәнгә урап, юаш ирен кыерсытудан ләззәт ала иде. Урам бетереп, акырып килүче Сәгыйләгә якынлашкач, Хәсән туктый калды. Нәрсә терәлеп каттың, уҗым бозавы? Кайтасыңмы юкмы аның сатыем? Хәсән күтәрелеп хатынының котырган этнеке кебек ялтыраган күзләренә карады. Яулык астыннан тузгып чыккан чәчләре, озын күлмәк өстеннән кигән халаты, олуг алышлары белән Сәгыйлә урман пәрien хәтерләтә иде. Берәү дәшми торгач, Хәсән тынычлыкны бозып, бер генә сүз әйтте. Юк. Нәрсә юк? Шушка. Юк дип тора шу. Кайтмыйм мин, Сәгыйлә. Бер әйтә башлагач, тизрәк битерим дигән кебек, атна буе эченнән кабатлап йөргән сүзләрен бер тында чыгарып салды Хәсән. Кайтмыйм, и всё. Хәлимәгә йортка керәм, балаларын да бергәләп күтәрербез. Әле миндә көч бар. Барысы да өйләнеп бетмичә үлмим әле мин. Яшәргә булган теләгемне син генә сүндереп яткансың икән. Хәлимә мине хөрмәт итә. Ул миңа чүпрәк кебек түгел, ә кеше итеп карый. Беләсеңме? Сәгыйлә иренә сөйләп бетерергә ирек бирмәде. Әстәгъфирулла, җаныгызны алам бит икегезнең дә. Әйткән иде аны Рушан. Минем өстән дождётесь. Кара син аны мал кабазын. Әйтәм аны теге көнне кибеттә сине яклап маташа. Кешелеген таптыйсың син Хәсән абыйның дигән булып. Иманын кыям хәзер мин ул чәчвинең, дип уйнаклый башлаган Сәгыйләне Хәсән якасыннан эләктереп алды да өйләренә таба өстерәде. Кире уйлау юк, диде ул. Гомер иткән йортыннан киемнәрен генә кереп алды да Хәлимәләр ягына юл тотты. Икенче көнне бөтен авыл шаулады. Хәсән Сәгыйләсен акылга утырткан. Дөньяга сыймый иде кызыл борыш. Менә тотып калды борынын. Күлмәк-ыштанын бер тиенчеккә тинәгәндә Хәлимәгә йортка кергән Хәсән. Вәт агай, ир егет икән ичмасам. Кайсысы хуплады бу эшен Хәсәннән, кайсы аптырады. Ләкин Сәгыйләне яклап берсе бер сүз катмады. Киресенчә, бөтен авыл бер юлы җиңел сулап куйган кебек булды хәтта.